В этом году исполнилось 10 лет, как в нашей стране стартовала акция «Бессмертный полк». День Победы уже трудно представить без этой памяти. В то же время немного обидно, что так масштабно мы вспоминаем своих предков лишь раз в год и говорим обычно об участниках Великой Отечественной. А ведь и этих людей, героев, кто-то родил и воспитал героями. Есть в русском языке фразеологизм «Иван, не помнящий родства». История этого выражения начинается в царской России, когда пойманные беглые каторжники и крепостные крестьяне, пытаясь скрыть свое прошлое и имя, ссылались при задержании на то, что не помнит своего имени и родства. В полицейских участках их записывали как «Иван, не помнящий родства». В советское время тоже не принято было рассказывать о себе и своей семье, потому что прошлое родственников могло быть и каторжным, или идеологически неправильным. Но в каждом нормальном человеке, мне кажется, есть желание оставить после себя добрую память, след в истории. И, наверное, каждый хочет, чтобы потомки его вспоминали добрым словом. Сегодня мы все чаще возвращаемся к памяти предков, изучаем историю своей семьи. Для сохранения преемственности поколений, истории своего рода, народа, родного края, укрепления семейных связей, возрождения национальных традиций и обычаев в нашей республике проводится фестиваль-конкурс «Эхо веков в истории семьи». Наши сегодняшние герои – династия Ахунзяновых из Сабинского района, победители республиканского конкурса этого года. Село Большой Шинар Сабинского района теперь известно тем, что здесь живет одна из самых больших династий республики. Победители конкурса «Эхо веков в истории семьи» – род Ахунзяновых. Ахунзян Бабай у истоков этого рода. Память о нем хранится не только в многочисленных потомках. Ахунзян бабайның оныгы, Галимулла абыйның улы Ришат менә шушындый матур чишмә эшләгән. Ул аны Бори чишмәсе дип атаган. Бори чишмәсе ул Ахунзян бабайның ул Бори кушаматы. Родник, родина, род, родословная, родня – слова однокоренные. И корни семейного древа питаются памятью о предках, наполняя жизненной силой ствол и ветви. Только на сцену, чтобы представить свою семью, вышли 60 человек, от 6 до 67 лет. И это далеко еще не вся родня. Некоторые родственники далеко, географически, но все равно близко. Селодан сәламнәр җибәрәм. Егетләр, кызлар, уңышлар сезгә. Безнең шәҗәрәләр безнең тамырларын берләштереп торучы нәсел тамгабыз. Ул минем җиңсәмдә дә бар, балам. Тамга? Эй, улым, аны миңа бабам мирас итеп калдырды. Мин аны әти-әниеңә, әти-әниең сиңа, син аны балаларыңа тапшырырга тиеш буласың, улым. 1931 елның 10 июнендә Ахунҗанны сөргенгә алып китәләр. Барлык каралты-кура тартып алына. Сәбәбе сәүдәгәрлек итү. Ахунзяновы, Мухутдиновы, Ахметовы, Назиповы, Мубараковы, Шигаповы – разные фамилии у семьи. Но все помнят свои корни, поддерживают связь. Даже свой собственный ахунзяновский сабантуй как-то организовали. Более 500 человек собралось. Теперь на генеалогическом древе более 700 человек, 13 поколений. Безнең нәселебез зур, бабайыбыз безнең 10 балалары булган, 2 кыз, 8 малай. Безнең нәселебез күп җирләргә таралган дип әйтсәк тә була инде. Безнең бабайыбыз репрессия корбаны булганда, аны сөргенгә сөргәндә, аңа ияреп 2 баласы киткән. Бүгенге көндә дә аның оныклары, оныкчыклары Кемерово шәһәрендә, Новокузнецкий шәһәрендә тормыш итеп, безнең анда да туганнарыбыз бар, алар белән дә элемтәдә торып, алар белән хәбәрләшәбез. Без 7 бала үстек, барыбыз да исән-сау, Аллага шөкер, укыдык, тырыштык, тормышка чыктык. Хәзер 23 оныгыбыз бар, Аллага шөкер. Нәсел дәвам итә. Нәсел дәвам итә. Һәм әбием сөйли торган иде миңа, менә Ахунҗан бабайны. Ахунҗан бабай кибет тоткан сәүдәгәр булган инде ул. Аннары аның урманда умарталыгы булган. Менә шул умартаны аерткан көнне элек агач тәпәннәр булган инде. Шунда бала ертып, авыл уртасына төшеп, карчыгына ипи пешертеп, бөтен авыл баласын җыеп, ипигә бал ягып, бөтен авыл баласын шулай итеп хөрмәтли торган иде. Сыйлаган бабай. Так и передают из поколения в поколение свои воспоминания, ищут новую информацию, хранят вещи своих предков. Боевые награды – это само собой. А еще вот платье, например, которому 135 лет. В сундуке хранится, который тоже передается от старших к младшим. Менә бу сандыкны инде мин шул елдан бирле кайнанам үлгәнгә дә бик күп еллар бит инде шуннан бирле сакладым инде. Менә монысы Ахунҗан бабайның бөтен балаларына тапшырылган тамгасы. Кайнанам булган кеше Ахунҗан карчыгына Биби Фатихага үзенең кайнанасына алып килгән кияүгә килгәндә алып килгән сан намазлыгы менә бүләге бу моның. Ул саклаган, аннан мин сакладым. Менә шулай итеп бер нәрсәне дә әрәм-шәрәм итмичә, Буыннан буынга. Буынга буынга күчеп бара инде менә шулай итеп. Мин шушы нәселдән булуыма бик горурланам һәм шушы нәселдән нәселем бик көчле булуы белән горурланам. Үземнең абыйларымнан, әтиләремнән, әтиемнән үрнәк алам һәм шулардан үрнәк алып яңа үрләргә омтылам. Ничә көрәшче сезнең нәселдә? Безнең нәселдә 17 көрәшче. Борцы, торговцы, артисты, лесники, журналисты, учителя, руководящие работники, хлеборобы, животноводы – это не все профессии, освоенные потомками Ахунзян Бабая. Род продолжается. Нәселдән килә, гаиләдән килә, әти-әнидән килә, тәрбиядән килә. Бар нәрсәдә. Мәктәп диләр, детсад диләр, берсе дә алар ярдәмче генә алар. Кырыйдан, кырыйдан гына. Ә төп тәрбия, акыл, башлы булу каннан тама. Нәсел каныннан тама, нәселдән бара. И первое место присуждается семье Ахунзяновых. Савинский район, заместитель руководителя исполнительного комитета, руководителя аппарата Савинского муниципального. Зуфар Давлетшин, Ильдар Софиуллин, Данил Филатов. 7 дней.